Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Жыр. Әлеге сезгә дөнья үзе сыйган кебек. Хәтердә сакланган сүнмәс җырлар була. Ул көйләр каядыр тирәндә, күңел түрендә саклана. Бүгінгі қонағыбызның репертуарында андай жырлар шактый. Бізде бүгін қонақта бик көп премиялар лауреаты, музыка белгече, танылган жырчы Альбина Апанаева. Хайырлы көн, исәнмесез? Исәнмесез, хайырлы көн. Сезне күрергә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Мин бик бәхетле бүген сезнең белән бергә булырга. Ничек кәефләрегез? Кәйф әйбәт, җәй, август карамастан да тагын бер ай җәй бар. Шуңа күрә рәхәтләнеп, шушы мизгелләрдә, кояшта кызынып, рәхәтләнеп ял итәргә. Әйдәгез әле әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап бетик. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Рәхмәт. Татар эстрадасының танылган җырчысы, күп санлы премиялар лауреаты Альбина Апанаева Яршалла кызы. Казан дәүләт мәдәният институтын тамамлагач, зур сәхнәгә аяк баса. Оскар Рекордс продюсерлык үзәге белән хезмәттәшлек итә башлый. Шул чорларда Альбина Апанаеваның Шын дустым, Гашыклар җыры, Китәм димә кебек хитлары татар тамашачында зур кызыксыну уяткан һәм үз урынын тапкан иде. Бүген исә Альбина төрле чаралар, мәҗлесләр алып бару белән шөгыльләнә. Яңадан яңа җырлар иҗат итә. Төрле иҗтимагый проектларда да актив катнаша. Менә шундый талантлы шәхес бездә бүген кунакта. Альбина, башта сезнең белән гомумән татар эстрадасы хакында сөйләшеп үтәсе килә. Әйтергә кирәк, ул инде бүгенге көндә үзгәрүчән һәм шактый чуар дип әйтсәм, миңа калса минем белән килешерсездер. Шулай бит? Шулай, чынлап та шулай. Менә бүген җырчыга сәхнәдә үз урынын саклап калу авыр биреләме? Хәзерге вакытта ничек әйтергә, барыбер инде безгә җиңелрәк булды дип, бер яктан җиңел булды, икенче яктан наоборот булды инде. Мөмкинлекләр дә чикле булгандыр, шулай бит? Әйе, безнең вакытта без сәхнәгә чыкканда социаль ширтәләр юк иде. Шуңа күрә без бүтәнчә үзебезгә юл ничектер атладык инде. Хәзерге вакытта социаль ширтәләр бик күп, әмма ләкин барыбер бүтән яктан күп кеше хәзер җырлый. Шулай бит инде? Әйе. Сәхнәдә бик күп кешеләр җырлый, җырчылар җырлый. Ул инде бик әйбәт мин уйлыйм. Чөнки тамашачыда бик күп, һәрбер җырчының үз тамашачы бар. Менә шулар арасында ничек аерылып торгасың? Шулар арасында менә мин уйладым, чынлап та минем җырларыма хәзер чит җирләрдә йөрибез бит инде күп. Минем җырлар анда җырлыйлар. Шунда чит илләрдә. Мәсәлән, бу җәйдә мин Казахстан, Киргизия, Новосибирск, Мәскәүләрдә булдым. Шунда минем җырларны беләләр, минем белән бергә җырлыйлар. Шул минем өчен бик зур бәхет. Әлбәттә, шуннан да бик сөенечле күренеш, шулай бит. Татар җырларын чит илләрдә дә тыңласыннар әле. Аннан соң тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә сезнең репертуарыгызда чыннан да сүнмәс җырларыбыз шактый. Шуларның берсе инде Шын дустым җыры. Килешәсездер бит? Килешәм, 100% килешәм, әлбәттә. Ничек уйлыйсыз? Ни өчен халык әлеге җырны шулай яратты икән? Беренчедән, зур рәхмәтләремне әйтәсе килә авторларга. Чынлап та, киен язды Оскар Усманов, сүзләрен язды Гөлсәрвәр. Алар булмаса, шушы җыр булмас иде. Мәсәлән, мин дә булмас идем Альбина Апанаева проект буенча да. Һәрбер җырчының үз хите була. Ул минем чынлап та Шын дустым. Рәхәтләнеп җырлыйм хәзерге вакытта да аны һаман. Тагын бер 20 ел җырласам да бик шанып калам, шулай булачагын. Нәрсә әйтергә инде? Җырларга килгәндә, хәзерге вакытта яңа җырлар күп. Яңа җырлар күп. Менә сез карап чыктыгыз инде Бөркет дигән җырны. Бөркеткә килгәндә ул шундай күңелгә ята торган җыр булып чыкты минемчә. Бик рәхәтләнеп җырладым мин аны да. Һәм ләкин әле былтыр мин катнашкан идем. Миссис Татарстан дигән
Менә бит бер булганнан барда Миссис була. Татарстан һәм титул алдым Миссис Творчество. Мине чакырып алдылар Рәсәйгә. Һәм Ростов-на-Дону дигән шәһәрдә мин бардым. Шушы җырны татар телендә җырлап, һәм инде үземне националь костюмнарны, националь блюдаларны күрсәтеп, мин алдым Grand Mrs. Россия International 2022 дигән титулны. Шуны әйтәсе килә. Мин бик горурланам. Мин татар булуым белән. Мин Казанда яшим, Татарстанда мәсәлән, һәм инде җырлыйм үз туган телемдә. Ул бик бәхет, минемчә. Шуннан да менә сезнең кебек яшьләребез булганда милләтебез яшәр. Менә шын дустым җырына аерымда тукталып үтәсе килә. Шушы көннәрдә безнең хәбәрчебез шын дустымның авторы Гөлсәрвәр белән әңгәмәгә керде. Әйдәгез әле, Гөлсәрвәрнең дә сүзләрен тыңлыйк әле. Игътибар экранга. Үлмәс җырлар, сүнмәс хитлар була. Альбина Панаеваның шын дустым җыры әнә шундыйлардан. Минем Фирдәүс исемле дус кызым бар я. Кашан кыен вакытым булса да, шатлык вакытым булса да, ул шын күңелдән минем өчен кайгырсам кайгырды, шатлансам шатланды. Альбина Панаева башкаруындагы шушы шын дустым җырына көйне Оскар Усманов язды. Альбинаны беренче мәртәбә студияда күрдем. Ondan соң алар минем бер туган көнемә Дилән Игъматуллина белән бергәләп килделәр. Аларның шулай шын дуслар, ихлас дуслар икәнен күрү шушы шигырьне Оскар Усмановка Альбина Панаева өчен җыр язарга илтеп бирергә сәбәпче булды. Җыр 2003 елның май айында иҗат ителгән. Быел юбилее, аңа төгәл 20 ел. 2 дистә дәвамында тамашачы мәхәббәтен саклый алу зур бәхеттер. Кинәт кенә уй килде инде башыма. Бу җыр әле бер җирдә дә яңгырамаган. Әгәр Альбина белән Оскар рөхсәт итсәләр, тапшыруга барганда беренче мәртәбә яңгыратыр өчен Курай радиосына алып барыр идем дип уйладым да. Оскар яздырып бирде дискка. Җыр шулай итеп радиоларга кирип китте инде. Беренче мәртәбә Курай радиосында яңгырады. Җырның тарихы белән танышып беттек. Димәк, җырның юбилее шулай бит. Менә бу форсаттан берәр нинди планнарыгыз юкмы? Планнар әлбәттә бик зур. Иҗатымны ташламыйм бер кашанда. Менә тагын бер тапкыр тусам, шулай ук җырлап, шулай ук яшәр идем дип уйлыйм. Әлбәттә концертны эшләсе килә, әлбәттә тагын яңартып яңа җырларны чыгарасы килә. Планда бик күп. Планнар бик күп. Димәк, алда эшлисе генә кала шулай. Без бит инде барыбер мин мәсәлән берәр план булса, мин бәхетле. Мин беләм, шулай була дип, шулай эшләргә кирәк. Менә оннан соң тагын бер популяр җырларыгызга тукталып үтәсе килә, ул да булса гашыйклар җыры. Менә без мәктәптә укыганда әлеге җырны шундый хисләнә җырлап йөри идек. Бәлки менә тапшырубыз кысаларында да искә алып бетербез. Шушы җырны. Беләсезме, шушы җырны чынлап та мин бик ничек хисләнеп башкара идем. Хәзер дә шулай. Аны миңа менә болай кулымны тотып, минем янына апалар, кызлар килеп, "Ой, рәхмәт сезгә. Мин шулай дип, егетем белән, рассталась, сезгә зур рәхмәт бергә." Ул бит инде җыр, ул хисләрне тудыра, ниндидер хисләрне. Һәм инде гашыклар җыры ул бик матур җыр, минемчә. Әлбәттә, Оскар Усмановка бик зур рәхмәт. Һәм чынлап та менә шушы җыр күңелгә ята. Бәлки башкарып та үтәрсез. Шушы җырнымы? Әйдәгез.
Niye eyttin canım, niye eyttin mina, oylama dip mine sağınıma. Üzgelen canım, sensiz yalğızlıkta, unutmam men seni, unutmam. Işandırmayım seni, uylamamın deyip, tutkarlamayım gider yolundan. Bәхет көнәтелим, гомерлеккә deyip, sağınısam da kiri yolunmam. Şundan da en matur hem en hisli jırlar bizning birisi. Моңсырак та әлбәттә, әмма дә ләкин бик матур. Шулай да бик тирән хисләргә үрелеп җырлана бит әйбит. Әйе. Менә бүгенге көндә бит инде без җырларны яңартабыз, шулай бит. Менә сезнең моңа карашыгыз нинди? Яңарту минемчә әйбәт, карыйм инде. Әмма дә ләкин барыбер теге ретро җыр аранжировкалары ниләре белән уже кешене яулаган. Шулай да ярый. Менә ике вариант булса бик әйбәт минемчә. Концерт булса, мин яңартыр идем әлбәттә шул дустымны. Димәк, яңа концертыгызда яңаша яңгыраш булырга мөмкин. Әйе. Әле бөтен секретларны әйтеп, уйларымны әйтеп бетереп булмый. Әмма ләкин шундай ниләр бар, фикерләр бар. Сер булып калсын, кайбер әйберләр шулай бит. Булсын. Аннан соң тагын бер популяр җырларыгызның берсе ул инде Китем диме. Шулай бит. Белүмчә инде 2011 елда сез әлеге җыр белән фестивальдә дә катнашкансыз. Менә мондый бәйгеләр чыннан да инде җырчыны тагын да канатландырып һәм илһамландырып җибәрә торгандыр. Әйе, ул гомергә мизгел шундай. Чөнки ул республикадан безне җибәрделәр, мине җибәрделәр. Мин шулай әйтәм сезгә. Махсус. Миңа шалтыраттылар да, мин как раз әлбәттә үземнең концерт белән йөридем инде. Әлбәттә сольный концертны куярга тиеш идем. Шалтыраттылар да, әйттеләр әйдә, шулай сезне чакыралар дип республикадан. Мин башта аңламадым. Турция, фестиваль, концерт, әлмәт. Ярар дип әйттем дә инде, анарсын созвонимся дип инде әйттем шулай. Анда бардык, чынлап та ул минемчә шундый зур вакыйга иде. Бар минем күбесе җырчыларның бар алтын барс, миндә дә бар ул. Но миндә генә бардыр дип уйлыйм. Шушы фестивальнең Turkish Vision дигән фестивальнең статуэткасы ул булды безнең Денизли шәһәрдә, Турциядә. Туры эфирда, амфитеатрда җырладык без. Анда бик масштаблы булды. ТРТ дигән Turkish канал иде анда. Минем белән әңгәмә, телемост иде Үзбекистан белән һәм Грузия белән. Шушы вакытта минем турында шушы бүтән дөньяга сөйләштеләр 40 минут эфирда. Җырладым да, әйттем сүзләремне, фикерләремне әйттем. Аннарсын инде чакырдылар кинога төшәргә. Әле бар булмады. Әле алда. Алда. Шундый бик матур фестиваль булды ул чынлап та. Һәм бу инде сезнең күңелегездә матур бер хатирә булып саклана, шулай бит? Альбина менән килешәсез микән? Миңа калса, һәрбер җырчы шул вакытта гомумән сәнгать әһелләре сәхнәгә чыгып нинди дә булса фикер җиткерәләр кебек. Менә сезгә килгәндә андый фикер бармы? Сәхнәгә карашма. Гомумән тамашачыга әйтәсе килгән сүзләрегез. Әлбәттә, хәзерге вакытта мин балалар турында әйтәсе килә. Хәзер бит инде мин музыкаль мәктәптә, вокал дәресләрен алып барам, педагог, новатор дигәндә инде. Хәзер үземнең турында балаларга әйтәсе килә. Балачактан ук мин җырчы булырга хыялланган идем. Һәм һәрбер балага әйтәм, хыялларыгыз бар. Шушы хыял истинный булса, ул сезнең әлбәттә тормышка ашачак. Шулай барырга кирәк, юл тормышта шундый кешеләр очрый, сезгә булыша торган, сезне кул белән алып бара торган шушы дөньяга, в этот мир, так сказать, да? Мечты. Хыялга. Әйе. Менә шуны әйтәсем килә. Күбрәк үзегез турында уйлагыз.
Шынлап та хәзерге замана вакыт, энергия вакыты. Күбрәк ял итәргә, укырга, китапларны укырга, спектакльләрне, концертларны карарга тәкъдим итәр идем күбрәк. Шуннан да бик матур фикерләр. Аннан соң мин сезнең социаль шәлтәрләрегездә шундый бер мәгълүмат күрдем. Сез үзегезне вокал буенча терапевт дип күрсәткәнсез. Без инде әлбәттә җырның халыкның җанын, күңелен дәвалаганын беләбез. Менә бу сезне ничек аңларга? Бу инде педагог түгел, шулай бит? Вокальный терапевт, ул педагог да, ул инде ул хәзер яңа понятие килә дөньяга. Минем мәсәлән вокалга балалар гына түгел, өлкәннәр киләләр, егетләр киләләр, хатын-кызлар киләләр. Һәм шуны әйтәсе килә, мин профессиональ буларак диплом у меня сейчас по психологии. Психолог, мен хәзер психологта диплом бар минем. Шуңа күрә вокалны психология белән бергә ничек соединяем? Бергә кушып. Кушып. Шундай вокальная терапия барлыкка килә. Хатын-кызлар киләләр. Нередко, русча әзрәк кенә әйтәм, нередко вокальный урок перетекает в терапию по психологии. И минем задача шундай. Кеше килде миңа дәрескә. 45 минуттан бүтән кеше чыксын дип. Минем дәрестән бүтән кеше настроение күтәрелә, аннан вокал, дыхание, дыханиедан бүтән нәрсә тора бит әле. Димәк инде монда кешенең кәефенә дә басым ясала, шулай бит? Аның беренче чиратта эчке халәтен өйрәнә торгансыздыр. Һәрбер кеше килә бер запрос белән балалар, мәсәлән, сәхнәгә чыгасылары килә. Бәйгеләрдә катнашасылары киләдер, Кай берәүләре менә логопед әйтте килергә дип, звукларны без бит тянем, занимаемся, распевкалар бездән була. И күбесе бөтенесе берничә дәресләрдән соң инде звукларны менә сузып матур итеп әйтәләр, җырлыйлар, башлыйлар инде. Тырышабыз шуның өчен дә. Менә сезнең иҗатыгызга яңадан әйләнеп кайтсак, җырчы буларак формулашуыгызда шулай Илһам ага Шакировның да роле бар икән. Әлеге хатирәне яңартыйк әле. Белемчә, ул сезне мактый торган булган, шулай бит? Ой, Илһам абый, ул шундый кеше, ул бик позитив кеше иде. Аның әйткән сүзләрендә алтын кебек. Мин бик бәхетле, берничә гастрольләргә чыккан идем, күп аның белән. Аны тыңлап, күреп, ничек аны тамашачы кабул итә, ничек аның энергиясе, ничек ул җырлый. Чыга да сузып җырлый, рәхәтләнеп. Шуңа күрә мин бик бәхетле шундый концертларда катнашкан идем аның. Бу инде үзенә күрә зур мәктәп, шулай бит? Зур мәктәп, бик зур мәктәп. Менә фотолар бик калмады инде. Кызганычка каршы. Шуны әйтәм. Илһам абый мине мактап та, ул әзрәк дә нитеп, шиметеп тә аладыр. Әмма ләкин аның сүзләре алтын дип әйтәм. Альбина менән ни кызганыч, шуның белән тапшырубыз ахырына да якынлашты. Тамашачыларыбызга әйтер сүзләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Чынлап та сезгә бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Һәм һәрбер безгә бәхет, шатлык, сәламәтлек телим. Безнең күкләребез аяз булсын. Шуны әйтәсе килә. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, сау булашабыз һәм киләчәктә дә безнең тапшырыбызда көтеп калабыз. Иҗатыгыз гөрләп барсын. Амин. Бик зур рәхмәт, сау булашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлсия Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.